80 яшьлек юбилейга ирешү үзе бер бәхет һәм олы дәрәҗә. Бүген шушы биеклекне Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Насыров Рафик Исмаил улы да алган. Әлеге олы тантанасы белән ихлас күңелдән аның бар туганнары, якыннары бергә җыелып, безнең тапшыру аркылы котлап китергә ашыгалар. Беренчеләрдән булып бер туган сеңелесе Сәгадәт Исмаиловна Джаббарова, улы Ринат кызы Римма гаиләләре белән үз теләкләрен юллыйлар. Бер туганнар, гел туганнар, бәхет белән алар атласын. Сез бер гелнең чәчкәләре диеп, Ходай үзе безне сакласын. Әниемнең истә әйткән сүзе, аерылмагыз диде гомергә. Туганнар гел янәшәдә әле, бергә әле әни, без бергә. Бергә дип әйтеп китсәк тә барыбер күңелләр моңга тула. Сагышлы күңелне телгәләп, бер артлы бер туган кардәшләребез китеп барды. Дөнья шулай яралган ул. Берәүләр китә, башкалар туа тора. Әти-әнинең күп балалары арасында абыебыз да тәрбия алып үсте. Туган авылыннан бер генә дә читкә китмичә үз йортын булдырды, өен салды. Матур гаиләсендә Румия апабыз белән күркәм балалар тәрбияләп, олы тормышка аяк бастырдылар. Бүгенге көндә инде аларның оныкчалары да бар. Шушы олы бәхет түгелме соң инде? Абыема кунакка атна сайын төшәм. Тормыш иптәше Румия апа да инде күптән килен түгел, үзебезнең зур гаиләбезнең бер әгъзасы булып матур каршы алып, озатып, гел дә бердәм булып, татулыкта яшәп киләбез. Бүген абыебызны матур туган көне белән котлап китәсебез килә. Һәр вакытта да безгә ярдәм күрсәтеп яшәгәне өчен, бар яклап та үрнәк булганы өчен аңа олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алда да, гел бергә, бердәм булып, матур гына яшәйек әле. Киләсе юбилейларны да олы саулыкка төренеп каршы ал, ә без һәрчак янәшәңдә булыйк. Шагыйрь булсам, шигырь язар идем. Сиңа атлап, сиңа багышлап. Көйгә салган шигъри юлларны туймас иде халык алкышлап. Абый дигән горур исемгә тап төшерми яши бирәсең. Җылы назга, кадер-хөрмәткә туганнарыңны да терәсең. Син һәр яктан үрнәк кеше булдың, хыянәтләр кылмый яшәдең. Шуңа күрә тормыш юлларыңда гаҗәп түгел күкрәп яшнәвең. Гаҗәп түгел кешеләрнең сиңа адым сайын рәхмәт әйтүе, түбәтәйле картлар язмышының игелекле матур итүе. Гаҗәп түгел сиңа дигән ярның иң яхшысы туры килүе, сөю сәгадәтнең гаиләңә гомерлеккә диеп иңүе. Гаҗәп түгел татлы улыңның бик бәхетле гаилә кыруы, оныкларыңны алып кочакка тормышыңның гөрләп торуы. Кайгыртучан әти була белдең, тугрылыклы ир син гомергә. Көчтән килсә әгәр алтыннардан һәйкәл кояр идем үзеңә. Сизәсеңме, абый, йөрәгемдә күпме рәхмәт сиңа карата. Син булганга күрә генә хәзер тормышымда алсу таң ата. Күзләремә тутырып карасаң, шиксез хөрмәтемне күрерсең. Бу дөньяда сине бик яраткан сеңел икәнлекне белерсең. Рәхәт яшә, абыем, борчу күрмә, бик бәхетле үтсен гомерең. Сәламәт бул, һәр чак муллык килсен, боекмасын һич тә күңелең. Картайтасы килми сине, абый, исем китми 80 сүзенә, яшьлегеңне кире кайтартып бүләк итәр идем үзеңә. Йөзләреңдә, атлап барышыңда яшьлек чалымнарың бар әле. Картаям дип уйлый күрмә бер үк, тик яшьлектә генә кал әле. Шәфкать тулы күңелеңә изге теләкләрне сал әле. Изгелекнең савапларын күреп бик бәхетле булып кал әле. Хөрмәтле Рафик Исмаилович, сеңелегез Сәгадәт Исмаиловна гаиләсе белән юллаган матур теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Арсын урталай бүледік, абыйым, абыйым. Йөрәкнең иң түрендә, барысы да яхшы булсын дип, теләк телим бүгендә, абыйым, абыйым. Йөрәкнең иң түрендә, барысы да яхшы булсын
да бик күп булды. Эх, каясын ул чаклар, юш бораны тырналган кул, кисә тулы бер чаклар. Абыем, абыем, йөрәкнең түрендә барсы да яхшы булсын дип теләк телим бүгендә. Абыем, абыем, йөрәкнең түрендә барсы да яхшы булсын дип теләк телим бүгендә. Абый, абый, абыем. Абый, абый, абыем. Абыем. Абый, абый, абыем. Алга таба атлыйбыз һәм кабат Рафик Исмаил улы Насыровны Яңа Зимница авылыннан Насыровлар гаиләсе, килене Расимә Усмановна, кызлары Наилә, Гөлфия, Галия гаиләләре белән, бер туган абысы Мөнир Исмаилович, балалары Мөнирә, Рафаил һәм Иршат гаиләләре белән котлап сәлам хаты язганнар. Нинди генә матур сүзләр, күркәм теләкләр сайламыйк, абыебыз хөрмәтенә барыбер дә аз булыр төсле. Рафик абыебыз, әби бабабызның бар балалары арасында да аерылып торып үскән татлы уллары була. Мәктәпне тәмамлап ул колхозда үз хезмәт юлын башлый. Техника белән гомерен бәйләп, туган авылында лаеклы ялга чыкканчы колхозда намуслы хезмәт куя. Санда тискәре ягы булмаган хылыклы кардәшебез, туганнар арасында да аерылып тора торган бердән-бер олы хәрефтән якыныбыз. Рафик абыйны һәм аның гаиләсен авылда да бар да белеп хөрмәт итә. Күркәм гаиләләренең башына җитәрлек авырлыклар югалдылар язган булган. Тик алар Рымия алмай белән гел бергә булу сәбәпле пәйгамбәрләр сабырлыгы күрсәтеп, бар хәсрәтләрне дә җиңеп чыга алдылар. Мөгаен шуңадыр Хак Тәгалә аларны матур картлык белән хөрмәтли. Бүген инде өлкән оныгы Илнурның балаларын күрү бәхетенә дә ирештеләр алар. Берсеннән берсе сөекле булган оныкларын матур, җылылык тулы өйләрендә гел дә каршы алып озатып яшәп киләләр. Аларның өйләрендә һәр вакыт кунаклар күп. Өй тирәләре чәчкәгә күмелгән, йорт тулы кышкырт, бакча тулы җиләк-җимеш, яшелчә үсә. Бер-берсен тулыландырып яшәгән парның күзләренә карап, авыр сүзләр әйткәнен дә ишетмәссең гомердә дә. Сыкланырлык, үрнәккә куярлык гаилә бу. Бүген абыебызның 80 яшьлек матур юбилее. Түбәтәйлек карт буларак, ул Хак Тәгалә кушкан изге юлдан атлап, 5 намаз вакытын калдырмыйча гыйбадәтләр кылып яшәп килә. Без аңа барыбыздан да саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Киләсе көннәре бүгенгедән дә матуррак булсын. Йөрәгең 100гә кадәр типсен. Без сине яратып, хөрмәт итеп яшибез. Табын түрен күркле итеп безнең абый утыра. Менә шатлык. Рафик абый 80 яшын тутыра. Түр башында янәшәдә Рымия апа шатлана. Шушы яшькә исән килеш җиттек дип канатлана. Без дә бар туганнар бергә җыелыштык котларга, аңа йөрәк төрләреннән изге теләк юлларга. Бала онык һәр вакытта тик шатландырып торсын, янәшәдә кирәк чакта дус туганнары булсын.
Көккә күтәреп укыган теләкләр кабул булсын. 80 түгел, сиздермичә 100 яшьтә абый тулсын. Котлыйбыз сине ихластан, матур юбилей белән. Телибез озын гомерләр, саулык исәнлек белән. Хөрмәтле Рафик Исмаилович, бар теләкләрне дә берләштереп, бүләккә җырда юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кебек елмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңдә. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдә. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән. Дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең